Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Акрынлап һава торышы үзгәрә. Кичә тоташ койган яңгырларны кайбер районнарда кар алыштырды. Әле кырларда кукуруз, көнбагыш күп калдымы дип шалтыратып кызыксынучылар да бар. Кукурузның бөртеккә суктырыла торган мәйданнарының 68%-ында эш тәмам дип хәбәр итә аграр министрлык. Уңыш гектарыннан уртача 70 центнер чыга. Чүпрәле районында суктырасы мәйданнар күп әле. 2293 гектарның 21%-ында гына кукуруз суктырылган килеш. Шикәр чөгендере казу исә ахырына якынлаша. Көнбагыш мәйданнарының да 86%-ында уңышны суктырып алганнар. Бу эшләрне тәмамлау өчен аграрчылар явым-төшемнәрнең туктаганын көтә. Бүгенге чыгарылышта хезмәт җитештерүчәнлеген ничек итеп арттырырга? Әтнә районы Таң хуҗалыгы мисалында ачыкларбыз. Саба районында старт алган Бала һөнәр проектының максаты нидә? Район ветеринария берләшмәсеннән безнең репортаж. Урамнарга кайчан таш салыныр? Чирмешән районы Чумачка авылы халкы яңа фельдшер-акушерлык пункты көтә. Сөт ризыкларына бәяләр артканмы? Ярминкәгә чыгып Гүзәл Хөсәенова белеште. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. 2019 елдан Россиядә хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру юнәлешендәге милли проект старт алды. Бу проектта төрле тармакта эшчәнлек алып барган оешмалар катнаша ала. Шушы 5 ел дәвамында Татарстанның 52 авыл хуҗалыгы оешмасы әлеге проектта катнашкан. 2023 ел нәтиҗәләре буенча республика Россия күләмендә икенче урынга лаек булды. Нидән гыйбарәт соң ул хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру? Без моны Әтнә районы Таң хуҗалыгына барып ачыкларга булдык. Таң хуҗалыгы төбәкнең компетенцияләр үзәге ярдәме белән комбиазык ясау цехын камилләштергән. Милли проектта хуҗалыкның башка тармаклары, әйтик, шул ук машина-трактор паркы, саву заллары һәм башкалар белән дә катнашырга була. Ә инде бер катнашып, аның файдасын күрүчеләр бу эшне дәвам итәргә ниятли. Әле 2025 елдан Татарстанның үз проектында эшләтеп җибәрәчәкләр. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Таң хуҗалыгы моннан 3 ел элек комбиазык ясау цехын төзеп куя. Шушы вакыт дәвамында аның эшләвен камилләштереп бетерә алмаган идек, ди җитәкчеләре. Быел шушы хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру милли проектында катнашып, эшне җиренә җиткергәннәр. 2024 елның башында башлаган идек шушы җитештерүчәнлекне арттыру буенча эшне. Бик күп үзгәрешләр керттек дип әйтә алам инде шушы комбикормлы цехта. Монда шушы менә әлеге погрузчикларны алынып куелды. Һәм шушындагы безнең рационнарда була торган кормларны, аларны үзгәртеп, кайберләрен без аларны бик-бекларга заказ итә башладык шушы производительләр белән. Шушы проект ярдәмендә иң беренче эш вакытын күпкә кыскарта алганнар. Моңарчы биредә иртәнге 6-дан башланган эш кичке 5-кә кадәр дәвам итә торган була. Төшке ялсыз. Хәзер исә аны сәгать 10-га тәмамлыйлар. Өйләдән соң исә сәгать 1-дә башланган эш 4-нче яртыга тәмам була. Кайбер урыннарда элек 3 кеше башкарган хезмәтне хәзер бер кеше үти. Комбиазык цехында маллар өчен 5 төрле ашату рационы төзелә һәм ул компьютер программасына кертелә. Һәр төрле чималны бункерга трактор китереп сала. Ә менә аларны күпме кушасын компьютер хәл итә. Компьютерга рационнар бирелә һәм ул шушы оператор җегет рационга кайсы кирәк рационга ул шуңа баса да, төймәгә баса да, монда автоматик рәвештә һәрбер рационның компоненты үзе үлчәнеп алына. Менә шушы гади генә язулар юк исә, әмма эшне бик күпкә җиңеләйтә. Әгәр тракторчы чирләп китсә, аны тиз генә башкасы алыштыра. Иң мөһиме язылганны укый белүең генә кирәк. Икенчедән, комбиазык ясаганда бик зур төгәллек кирәк ди белгечләр. Монда һәрбер рационга эшләгән вакыттагы киткән ялгышлыклар, ялгышлыклар алар 0,05% кына тәшкил итә. Элек бездә мондый тәртип булмаганда, анда күпме килгәнен, анда хаталар бәре күбрәк буладыр инде. Әлбәттә, бу төгәллекләр терлекчелекнең соңгы нәтиҗәсендә чагылыш таба. Узган ел белән чагыштырсак, бер сыерга савым 2 литр ярымга арткан. Республика хуҗалыклары хезмәт җитештерүчәнлеген арттыруга юнәлтелгән милли проекттан файдалансыннар иде дигән теләктә аграр министрлык вәкилләре. Бу юнәлешне алып бару өчен республикада хезмәт җитештерүчәнлеге арттыру компетенция үзәге булдырылды. Әлеге эш шушы компетенция үзәге белән берлектә алып барыла. Әлеге проектта 400 миллионнан артык акча көне булган безнең хуҗалыклар, әйтик, предприятиеләр катнаша ала инде. Бу проект 3 этапта бара, 6 ай дәвам итә һәм бу эш бушка башкарыла. Бу милли проектның беренче этабы эш барышындагы югалтуларны ачыклау һәм хезмәткәрләрне укыту. Икенче этап булып безнең шушы тармак җитештерү тармагын оптимальләштерү һәм өченче этап ирешелгән нәтиҗәне саклап тоту һәм тиражлау. Бу урында тагын әйтеп китәргә кирәк, әлеге проект юнәлешләр буенча чикләүләр юк. Мисал өчен, бу эшне сыер саву фермасында дагын, азык үзәгендә дагын, машина трак паркында дагын үткәрергә мөмкин. Таң хуҗалыгының бу комби азык цехы 2 тәүлеккә җитәрлек итеп азык әзерләп куя. Техниканың детальләре дә тузмый тормый, кайчак ватылгалый да. Милли проектта әлеге проблеманы хәл итү юлы да каралган. Элек без монда кайсы узелны кайчан ватылачагын белмидер идек. Хәзер инде шушындагы практикадан чыгып журналлар барлыкка китерелде. Яңадан да икенче кеше килгән очракта да без уже алдан бәрбер тизрәк ватылачак узелларны заказ итә торган булдык. Алар бездә постоянно теге үзебездә складта бар. 5 ел дәвамында хезмәт җитештерүчәнлеге милли проектында республиканың 52 хуҗалыгы катнашкан дидек. Моннан соң тагын да күбрәк катнашырлар мөгаен, чөнки нәтиҗәсе бар. Таң хуҗалыгы киләсе елга машина-трактор паркында шушы проектка кертмәкче. Аларның паркы болай да яңача эшли, механизаторлар өчен душлар да куелган хәтта. Бүген хуҗалык 5000 баштан артык мөгезле эре терлек асрый. Шуның 1900 башы савым сыерлары. Көндәлек 62 тонна сөт сатуга китә. Ел ахырына бу сан 65 тоннага җитәр дип фаразлана. Сөтнең бәясен уртача 50 сумнан саталар. Хезмәт хакларын узган елга караганда 30%-ка арттыра алганнар. Хәзер айлык уртача хезмәткә түләү 61 мең сум. Тик менә шуңа да карамастан эшчеләргә кытлык сизелә. Бигрәк тә белгечләргә. Кыенлыкны хәл итү юнәлешендә уку йортлары белән тыгыз элемтә урнаштырганнар. Хезмәт җитештерүчәнлеге милли проектының бер өлешен бүген сезгә Таң хуҗалыгы мисалында аңлатырга тырыштык. Комбиазык әзерләү цехы хуҗалык итүнең бер өлеше генә, ә проектны башка тармакларда да тормышка ашырып була. Федераль үзәк тарафыннан бу проект, илкүләм проект 2030 елга хәтлек озайтылды. Шулай ук безнең 2025 елдан республика программасы эшли башлаячак бу юнәлештә. Бу программа безнең юнәлдерелгән милли проектка керә алмый торган кечерәк хуҗалыкларга. Бу программада катнаша алачак акча күләме 200 миллионнан артык булган хуҗалыклар һәм предприятиелар. Бүген теләге булган хуҗалыклардан, эре фермерлардан гаризалар кабул ителә. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска, аннан файдаланып калырга кирәк. Дөрестән дә, авыл хуҗалыгында гына түгел, районнардагы башка оешмаларда да эшчеләр, белгечләрнең җитешмәве үзен сиздерә башлады. Яшьләрнең тәрбиясе башкамы, оешма предприятиеләргә кайтырга ашкынып тормыйлар. Хәзер инде мәктәпләрдә үк балаларны һөнәрләр белән таныштыра башларга дигән фикерләр дә ишетелә. Хәер, бу алымны Саба районында 2019 елда ук башлап җибәрделәр. Райондагы 30-дан артык оешма балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрне һәм башлангыч сыйныф укучыларын үзләренә чакырып дәресләр үткәрә. Кызыксындыру алымнары да каралган. Саба ветеринария берләшмәсенә баргач, без дә бала һөнәр проектының шаһиты булдык. Дәрестә дә тик кенә утыра алмаган балалар Сергей Павлов сөйләгәндә тын да алмый тыңлыйлар. Бу алар өчен яңалык. Ни өчен дигәндә, яраткан хайваннары авырып китергә мөмкин. Ә менә аларны ничек дәвалыйлар соң? Бүген тәҗрибә куяны урынында гади йорт песие. Без обычно внутрь машина кертәбез инде. Машина фиксировать итеп, хәзер монда китерәбез. Антибиотиклар керткәндә, анда без кадыйбыз. Сабада бала һөнәр проекты нигезендә һәр оешма әнә шундый танышу дәресләре үткәрә. Ветеринария берләшмәсе ел дәвамында 8 дәрес бирәчәк. Шул дәресләр аша балалар бу һөнәрнең ни белән шөгыльләнүен аңлап калырга тиеш. Икенче частында инде без теге хайваннар буенча белән күрсәтеп таныштырабыз балаларны. Бу инде эт, мәче, кәҗә бәтие, кош, попугай, менә шундый балаларны шундый ветеринар эше нәрсә белән эшли, шуны таныштырабыз инде. Һәм шунсы куанычлы, һәрбер бала, садик баласы, бәләкәй бала киткәндә әйтеп китә, теге абый, рәхмәт сезгә, үскәч ветеринар булам дип. Менә шунсы күңелгә бик ятышлы булып була. Ветеринарлар дигәч, без хайваннарны дәвалаучы мал табибларын күз алдына китерәбез. Ә бит хайваннар дөньясы дигәндә безнең тирәлектә яшәүче кыргый җәнлекләрне дә онытмаска тиешбез. Алар да авырый, алар да ярдәмгә мохтаҗ, ди Сергей Павлов. Обязательно безнең куллар аркылы уза. Фермаларда эшлибез инде. Фермаларда төрле-төрле хайваннар бар. Асын беләсез. Ветеринария берләшмәсенең кешелек сагында торучы оешма икәнлеген дә балалар аңларга тиеш. Шул ук сабыйлар яратып эчә торган сөтнең дә сыйфатын ветеринария лабораториясендә тикшерәләр. Лабораториядә итләр, сөтләр тикшерәбез инде. Ветеринарның кем икәнен әйтеп киттек. Инде безнең хайваннарны дәвалый торган врач. Саба ветеринария берләшмәсе үз хезмәткәрләренең балалары өчен дә каникулларда шушындый дәресләр оештыра. Әти-әнисенең нинди һөнәр иясе булуын бала кечкенәдән сеңдереп үсергә бурычлы. Ә инде бала һөнәр проектында катнашучыларга барс сурәте төшерелгән акчалар өләшенә. Әлеге барслар аларга каникулларын кызыклы итеп үткәрергә мөмкинлек бирә. Һәрбер катнашкан балага без өстәмә тагын барс бирәбез. Һәм инде бу балалар каникул вакыты җиткәндә бәк, боларны безнең Сабада Сабантуй, КСК Сабантуй дип атала, шунда балалар, шунда уйнаталар. Һәрбер баланың дүрт барстан да барс дип атала инде бу безнең акчалар. Әлбәттә, үскәч бу балаларның барысы да мал табибы да булмас. Әмма районда нинди һөнәрләр барлыгы һәм аларның ни белән шөгыльләнгәнлеге турында алар хәбәрдар булып үсә инде. Авылыбыз бик матур, табигате искиткеч, рәхәтләнеп яшисе генә. Тик менә ике урамга язгы көзге пычракларда керерлек түгел. Хәл белергә кайтучы балалар да машиналарын кая туры килсә шунда калдырып йөрергә мәҗбүрләр дип хәбәр иттеләр безгә Чирмешән районының Чумашка авылыннан. Асфальт юл авылның үзәгенә кадәр килгән үзе. Чумашкада күпчелек өлкән буын кешеләр яши бүген. Фельдшер-акушерлык пункты да хәрабә хәлдә. Түбәсеннән су ага. Менә анысын киләчәктә ничек итеп хәл итәрләр. Чумашка авылының моңзарларын узган атнада без дә тыңлап кайттык. Менә кибеткә хәтлек асфальт, безгә хәтлек менә щебенчатый яхшы юл. Ә бүтән урамнарда андый юлсыз урам? Бүтән урамнарда юк. Пушкин урамында да юк, и Өске урамда да юк андый юл. Көз, яз халык асфальтта калдырып машинасын теге як урамнарга чыгып йөри. То есть машина белән чыга алмыйлар. Чумашка авылында яшәүчеләр бүген нигездә өлкән буын кешеләре. Атна саен аларның хәлен белергә шәһәрдән балалары кайта. Менә шул язгы, көзге пычракларда капка төпләренә кадәр керә алмый интегәләр икән. Авылда таш түшәлмәгән ике урам бар. Аның берсе Пушкин урамы. Озынлыгы да әллә ни түгел инде югыйсә. Читкә йөреп эшләргә мәҗбүр булган Гөлия Вәлиуллина да пычракларда интегәбез, чыга керә алмыйча ди. Эшкә йөрим, әйе, 60 километр ераклыкта эшкә йөрим. Чыга торган түгел инде, менә машинаның астына хәтлек төшеп калдым, уска утырып. Ә монда авылда эш юк инде. Авылда эш юк. Авыл җирлеге башлыгы Александр Митякин Пушкин урамын төбәк программасына керттек. Анда программа ярдәмендә таш түшәләчәк дип белдерә. Но улица Пушкина, она у нас входит в программу. Пушкин урамы төбәк дәрәҗәсендәге программага кергән. Район хисабына тәртипкә китереләчәк, ягъни таш түшәләчәк. Тик төгәл вакытын әлегә әйтә алмыйм. Программага керәчәк диләр Пушкин урамын. Тик менә төгәл датасын гына атый алмыйлар. Аны көтеп торганчы җыелган үзара салым акчасына да салырга буладыр инде ул ташны. Бүтән авылларда бүлеп-бүлеп булса да тыкрыкларга да таш җәеп бетерделәр инде. Кеше саен 700 сум җыябыз. Ел саен. Былтырларда ул 500 җыеп, быел менә 700-әрне җыйдык. Нормально халык җыела, бирә. Алай теге бирмәүчеләр юк, основной халык бөтенесе бирелә. Даже шәһәрдән кайтып йөри торган, менә йортлары булган халык бөтенесе самообложениене түли. Быел Чумашка авылы халкыннан 38 мең сум акча җыелды, ди авыл җирлеге башлыгы. Бу суммага хөкүмәт биргәнен дә өстәсәң, таш кайтартырлык кына җыела торгандыр ләбаса. А плюс государственных сколько на Чумачку? 89%. Ну сколько общая сумма, ты мне скажи? Так, грубо скажем, если умножить даже на 5. 38 на 5? Да. Ну, 150-то. Ну, где-то, пусть будет 180. 180 тысяч. Район башкарма комитетының беренче урынбасары да халыктан җыелган акча юл салырга җитми дип белдерде. Әле алдагы елларда эшләдек, алардан да начаррак урамнар бар иде. Бер елда бит инде бөтенесен эшләп бетереп булмый. Безнең лимит финансирования ограниченный. Шуңа күрә без бу мәсьәләне Менә хәзер формируем 25 елга менә бу программа дорожных работ дибез инде. Без Пушкин урамын Чумачка авылындагы кертергә тырышабыз. Но бездән генә тормый, лимит финансирования Миндортранс утверждает. Узган ел җыелган үзара салым акчасына ниләр эшләдегез дип кызыксынам авыл җирлеге башлыгыннан. Если взять, допустим, прошлый год, то Узган елны зират коймасын яңарттык. Үзара салым акчасына урамнарны чистарту, юл тирәсен чабу өчен ягулык алына. Трактор йөртүчегә эш хакы да шул исәптән түләнә. Ә авыл халкы мәчет һәм зиратка берәр эш башкарасы булса, акчаны үзебез аерым җыябыз диләр. Ну, без постоянно кушылабыз акча. Зиратка акча җыярга инде. Зиратка да кушылабыз, мәчет кырыена да. Ансаның үзара салым самовложениега керми. Анарга бит инде алар әнә теге тракторның терткечен алдык диләр, тагын нәрсә алдык диләр, арба, тележка алдык диделәр. И шул соляркага китә, юл чистартканга диләр анысын. Менә шушы бер Пушкин урамындагы 3 йорттан 4 ир-ат хәрби операциядә катнаша икән. Бибинур апаның 2 улы да шунда киткән. Өстәвенә ире дә авыру, урын өстендә ята. Димәк, Пушкин урамындагы пычракка таш түшәлүен калганнардан бигрәк ул көтә. Юк, былтыр апрель аенда заявление яздырдылар, утын бирәбез диеп, былтыр бирмәделәр 23 елны, быел яздырдылар инде. Ну, язып, миннән килеп кул куйдырып киттеләр, быел да утын бирмәделәр. Без утынны 12 меңгә сатып алабыз. Бибинур апаның гозерен район җитәкчелегенә дә җиткердек. Алар тиз арада бу мәсьәләне хәл итәргә ышандырды. Безнең лесхоз бөтенесенә утын кайтартып тора. Может, алар әле пока заявление белән чыкмаган булганнардыр. Менә мин бит инде иртәнге планеркаларда бөтенесендә катнашам. Ул Рамил Талгач ул вопросны под контролем тота, бастырып, мин сельхозны кемгә качан утын иттегез, кемнән заявление булды, ул тоткарлыксыз вопрос решаться ителә. Бу мине мин үзем белешермен. Чумачка авылын тагын бер борчыган мәсьәлә бар. Анысы күптәнге мәктәп бинасында эшли торган фельдшер-акушерлык пункты. Хәрабә хәлендәге бу бина ничәнче елда төзелгәндер? Әйтүе кыен. Бүген аның түбәсеннән су үтә дип уфтаналар. Аның ремонты юк, салкын инде аның. Каралмаган инде ул, каралмаган. Аның ишекләре дә адәм рәтле ябылмый уже. Салкын аны кабыстан ялына. Кабыстан ялына бит инде ул бит паровойлы. Газ кергәнме соң? Газ кергән, кергән. Бу иске бинаны күчерергә урын таптык ди район җитәкчелеге. Урамның каршы ягында элек клуб вазифасын үтәгән бина буш тора. Хәзер клубның яңасын салып куйганнар әнә. Кышын утын ягып җылыталар. Яңа клубка газ кертү проектта каралмаган икән. Ә иске клубка газ да кергән. Тик эчке ягына ремонт кирәк. Ул бина параметрлары белән туры килә инде капремонт үткәрергә булганда. Хәзер менә бу мәсьәлә чишелә. Аның белән бит инде ул ЦРБ, үзебезнең Чирмешән ЦРБсы үзе генә хәл итә алмый. Аны Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында, наверное, ул мәсьәлә чишелер. Без үзебезнең яктан менә бу бинаны полностью безвозмездно Минздравка, ЦРБга бирергә әзер. Чумачка авылының табигате искитмәле. Рәхәтләнеп яшәргә уңайлыклары гына җитешеп бетми. Зиратка бара торган юлга да таш саласы, чишмәне төзәтәсе бар ди авыл халкы. Иң мөһиме бу моңзарларны Чирмешән районы җитәкчелеге ишетте. Акрынлап булса да җитешсезлекләрне төзәтерләр дип көтеп калабыз. Соңгы вакытта сатып алучыларның акмайга, сөт ризыкларына бәя күтәрелде дип зарлануларын еш ишетә башладык. Моның сәбәпләрен төптәнрәк эзләргә кирәктер. Хәзер сөтне хуҗалыклардан сатып алу бәяләре дә бераз күтәрелде. Икенчедән, чимал җитештерүгә тотыла торган чыгымнар да артты. Шулай булгач, атланмайның бәясе генә үзгәрешсез кала алмаганы бәхәссез. Иң мөһиме, алар кибет киштәләреннән юкка чыкмады. Ярминкәләрдә әле бәяләрне ничек тә артык күтәрмәскә тырышалар. Бу атнада Гүзәл Хөсәенова ярминкәгә чыгып, андагы бәяләрне чагыштырды. Гадәттәгечә иртәнге сәгать алты тулып җиденче киткәндә үк беренче сатып алучылар сумкаларын тутырып кайтырга җыеналар иде. Ә базар кайный бирә. Корылган чатырлардагы товарлар халыкны нәрсәсе белән җәлеп итә. Кайберләрендә чират та җыелып өлгергән. Бүген кайсы кибеттә кыярны 50, помидорны 90 сумга сатып алып була. Ә менә бу чатырга якынлашу белән борынны алма исе кытыклый. Алмалар Чүпрәле районында үскән булып чыкты. Язгы салкыннар шактый җимеш агачларының чәчәкләрен туңдырды. Бакчачы фермер Альфред Хайруллин да 70% уңышын югалткан быел. Тик алма бакчасының мәйданы 191 гектар булгач, өшеми калганы да җитәрлек уңыш бирде дип шөкер итә. Безнең тау башындарак тора берлектән җил уйнатып. И икенчедән бар шундый әйберләр, что аларны су сибеп, ни сибеп күпмедер чәчәк тотылды. Ну, күбесе туңды инде, 60-70% туңды. Үзе арзан, үзе тәмле алманы халык чират торып ала. Кайберәүләр хәтта килолап вакланмый, тартмасы белән генә алып китә. Үзебез үстергәннән соң инде безнең тизрәк сатырга тоже үзебездән берлектән 150 сумга сатып булмый бит инде. Ну, бездән алып китүчеләр 130-150 сумга саталар моны. Каз, үрдәк, тавык, яңа чалынган ат, сыер ите дисеңме, алары да мулдан бүген. Бәяләре генә төрлечә. Итне сату бәясе 480-500 сум. Рәт араларыннан озаграк йөрсәң, бераз арзангарак та табырга була икән. Итләре бик әйбәт, күбрәк шулай сатсыннар иде. Һәр атнада килсеннәр иде, ял көннәре генә түгел, атна уртасында килсеннәр иде. Бәяләр әйбәт. Кибеткә керде 420 сумнан. Бик әйбәт, бик әйбәт. Итләре дә әйбәт, үзләре дә әйбәт. Сатучылары да әйбәт, алучылары да әйбәт. Теләгән кешегә итне чабылган килеш кенә түгел, хәтта сөягеннән айырып, вак кисәкләп турап куелганын да алырга була. Әлбәттә, мондый ярым фабрикатлар арзан түгел. Чиста калҗа-калҗа итеп туралган ит 800 сум, ваграк туралганын 700-гә, фаршны 510 сумга сатып алырга була. Мондый продукциягә дә ия табыла, ди сатучылар. Бик алалар, бик яратып алалар. Бер кайчан тагын продукция безнең кире кайтмый. Бер үк килгән кешеләр яңадан килеп алалар. Ярминкә ул арзанлы авыл хуҗалыгы продукциясе сатып алу урыны гына түгел. Кемдер рәхәтләнеп концерт карый, кемдер танышын очратып хәл-әхвәл белешә. Дилә Ильясова гомере буе Татмелиорация оешмасында хезмәт куйган. Монда килеп хезмәттәшләремне очрату үзе бер бәхет дип елмая ул. Бүген инде үземнең Азнакайдан килгән, Уистан килгән кызларны күрдем. Күрше Мөслим районыннан килгән мелиорацияләрне күрдем, Ниязны начальникларыбызны. Бик сагынып килдем, мелиорация килгәч, бүген бик сөенеп килдем, мелиорация була дигәчтен. Бу арада иң яхшы сатыла торган яшелчә мөгаен бәрәңгедер. Бакчалары булган халык та икенче икмәкне базардан сатып алуны кулайрак күрә хәзер. Үзебезгә үстерергә була, но моннан кызыграк аларга. Монда инде иртәгә, мәсәлән, килсәң, монда шушыннан ук сатып алалар да, безгә арттырып кына саталар. Ә монда инде без кулдан кулга сразу алардан алабыз. Күбрәк белгән районнардан, мәсәлән, Сабадан, анда Балтачтан. Заманасы шундый, бәяләр акрынлап гел өскә үрмәли. Көзге якка чыккач, кибет киштәләрендәге атлам майның бәясе күтәрелде. Кайбер кибеттә аның төрләре дә кимеде. Журналистларның борчулы соравын Татарстанның аграр министры хәвефләнмәскә кирәк дип җаваплады. Дөрестән дә, иң күп сөт җитештерүче төбәк ничек инде акмайсыз калсын? Безнең республикадан гына алсаң, менә безнең 8 айга без безнең сөт заводлары 14 700 тонна май чыгардылар заводтан. Аның республикада 9000 кала үзебезнең потребление, калганнар полностью реализациягә китә. Безнең заводлар киметү түгел, безнең наоборот 4%-ка арттырып чыгардылар быелны продукцияне. Продукцияның себестоимости ел саен артып бара. Аның зарплатаны арттырырга кирәк кешегә. Бөтен теге сырье составляющие бәяләр арта, сөтнең бәясе арта. Кибеттә ак майның килосы уртача 1000 сум тирәсе. Ярминкәдә озаграк сайласаң, юньрәк бәягә дә табып була. Ә сыйфатын инде кабып карагач чамалыйсың. Май кыйммәт түгел инде, хәзер магазинда бит 850, ә монда 750. Кыйммәт түгел. Юк, мин ышанам инде. Монда бит авылдан, алар алдамас инде авылдан килгәч. Бер гадәтләнгән кеше ярминкәгә атна саен чыга. Димәк, үзеңә ошаган товарны тагын сатып алу мөмкинлеге бар дигән сүз. Әле авыл хуҗалыгы ярминкәләре яңа елга кадәрле дәвам итәчәк бит. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгыз булса, аларны безгә экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.